Сания Әхмәтҗанова. Төнге фәрештәләр. Дөнья күгендә нур сибеп, балкыйлар безнең кызлар. Халкы өчен гомерен биреп, кабынган йолдызлар. Кызыл йолдыз орденлы 46-нчы Тамань гвардия төнге бомбардировщик хатын-кызлар авиация полкының 23 кызына Советлар Союзы герое исеме бирелгән. Алар арасында эскадрилья командиры Ольга Санфирова һәм эскадрилья командиры ярдәмчесе Мәгъүбә Сыртланова да бар. Оляның дус кызлары аны яратып, Ләйлә дип тә йөрткәннәр. Җир ананың әрни яралары, бәгырендә яна ут ярчык. Афәт узган тирән эзләр булып, йөзләренә сарган җыерчык. Ватан хакын хаклап, халкын яклап, икеләнмичә хәтта ялгыш та, ир-егетләр белән тигез сафта кызлар киткән канлы сугышка. Алтын кызлар халкым үстергәнсең, егетләргә алар биргесез. Герой исеме алганнары күпме, батырлары күпме билгесез. Искә алам бүген тик икесен, мин яд итеп йөзләр меңнәрне, төн пәрие дип йөрткән фашист, төнге фәрештәгә тиңнәрне. Мәгъүбә һәм Ольга Ләйлә алар, ике кызы данлы халкымның, мин аларны халкым зурлаганча лашын кызлар дип атармын. Төн пәрдәсен турап прожекторлар, төпсез күкне айкый капшанып, ут күзенә керә лашын кызлар, күкләр ярдәменә ышанып. Таулар, тарлавыклар, аста диңгез, җил камчылый төрле яклатып, кисә юлны ут яңгыры, кала алмый үчне туктатып. Теткәләнгән очкыч канатында төшкән чаклар булды сирәкме? Җиргә кайта кызлар исән имин, мотор итеп ярсу йөрәкне. Лашыннарның очыш көндәлеге кургаш белән чигеп язылган. Кулга алсаң җанны пешерер күк. Җиңү көнен якынайтыр өчен ут йотмаган көннәр аз булган. Җиңү көне Рейхстагка җитеп, Мәгъүбә дә әйтә тантана. Стенага язган исемнәрдән хәтерләгез безне дигән кебек, бәгыренә гүя кан тама. Ольга Ләйлә генә ятып кала, пултусыкта мина кырында, буят туфрак аның соңгы йорты. Җилләр йөри риваятләр сөйләп, батыр крәшен кызы турында. Уйный күктә төнге ажаганнар, яшен булып тама яшьләре. Әллә күктән төнге фәрештәләр онытмаска кушып дәшәме? Соңгы йолдыз сүнгәч моңсулана, туган якның тыныч таңнары. Уя безнең кызлар лашыннарның йолдызларга күчкән җаннары.